17 aprel Tatarskaya усадьба ресторанының Алтын күл залында Татарстан Республикасы мөселманнары Диния нәзарәтенең хатын-кызлар белән эшләү бүлеге һәм Татарстан Республикасы мөселман хатын-кызлары берлеге Казанда татар костюмы көне чарасын үткәрделәр. Оештыручылар чарада татар киемнәрен популярлаштыру һәм традицион киемнәрне саклау турында аралаштылар. Чарада Татарстан Республикасы мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин да катнашты. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Минем фикрем буенча бу бик яхшы башлангыч. Бәлки ул күптән кирәк иде шундый чараны кертергә. Чөнки аятта да Аллаһ субханаһу ва тааля: "Я бани Адама, эй адам балалары, قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا." Гавратларыгызны каплар өчен мин сезгә кием җибәрдем. Һәм үзегезне матурайтыр өчен кием җибәрдем. Ләкин валибасу таква залика хайр. Ләкин таквалык киеме шуннан да яхшырак дип әйтә Раббыбыз. Һәм әлбәттә бер мәшһүр сүз бар, ири кемдер аны Мәрҗани әйткән дип әйтә. Өч нәрсә бар, динебездән булмаса да, динебезне саклый, гырыф-гадәт, тел һәм кием, милли кием. Шуңа күрә милли киемебезне саклау Мәрҗани хәзрәтебез фикере буенча динебезне саклау булып чыга. Ул бәйрәмдә катнашучыларны әлеге күркәм чара белән тәбрикләде, татар костюмы көне бәйрәменең мөһимлеген билгеләп үтте. Бәйрәмдә шәхси эшмәкәрләр үзләре җитештергән мөселман продуктларын тәкъдим иттеләр. Килгән бәйрәм кунаклары күргәзмә рәвешендә әлеге сәүдә нокталары белән таныша алдылар. Бәйрәмнең төп оештыручысы Татарстан Республикасы мөселманнары Диния нәзарәтенең хатын-кызлар белән эшләү бүлеге һәм шәхсән аның җитәкчесе Наилә абыстай Җиһаншина. Ул әлеге чараның әһәмияте һәм татар милли киеменең популярлыгы хакында безгә дә сөйләп узды. Мөселман хатын-кызының, татар мөселман хатын-кызының гаврәтләре ябык булырга тиеш. Чөнки күп вакытта татарча киенәм дип ярымшара чыгучылар да бар. Шуңа күрә безнең максатыбыз татар милли киемен гаврәтне ябырга өйрәтеп безгә тегелгәнлеген аңлатырга безнең бурычыбыз. Татарча киенәм дисәң, әлбәттә синең чәчләрең дә ябык булырга тиеш, синең калфагың да була, яулыгың да була, шәлең дә булырга тиеш, камзулың да булырга тиеш. Менә ул татар костюмы ул шул күп кырлы, күп сыйфатлы һәм инде алар төрле-төрлечә тегелә. Бәйрәмгә кунаклар Татарстанның төрле төбәкләреннән җыелганнар иде. Аларның һәрберсе бәйрәмнең дресс-коды буенча киенгән. Allah Teala Kur'an'da әйтә, зиннәтле киемнәр киергә, зиннәтле ризыклар ашарга мин сезне тыймадым ди. Сез ашагыз ди. Кем тыйданы мин тыймадым ди. Ашагыз да киенегез ди. Чыгырына чыкмагыз ди. Без бу бәйрәмгә Ирактан килдек, Мамардаш районыннан әлхәмдүлилләһи биргән шәкер. Без инде кызыксынып килдек, элеккеге татар хатыннары, татар апалары, мөселман кардәшләребез ничек киенеп йөргәннәр, ничек аралашканнар, менә шуларны карар өчен килдек. Чарадан һәркем үзенә яхшы кәеф чыганага алып кайтып китте. Әлеге чараның елда үткәрелү мөһимлеге хакында сүз алып барылды.